17 яшы тулу белән безнең папа сугышка киткән. Сугыш турында бер кемгә бер нәрсә сөйләмәде. Безгә дә сөйләмәде. Менә инде улыгайгач, шулай 180 яшьләргә җиткәч, папа 89 яшендә китеп барды безнең. Папа, син безгә бер кайчан да сөйләмәдең сугыш турында, дидем. Нәрсәсен сөйлисең инде аның кызым, аның бит сөйләр җире юк, диде. Соң әйтәм, хотя без ничек сугышка киткәнеңне дә сөйләмәдең син безгә, дидем. Папа әйтте шул чагында, нәрсәсен сөйлисең инде аның кызым. Мин сугышка киткәндә әбиегез җиргә ятып ауный җылап калды вокзалда, диде. Безнең папа бик көчле кеше булды. И характеры белән дә, физически да бик уважаемый кеше булды авылда. Ул безгә строгий булды безнең тәрбия. Шулай да ул безнең яклаучыбыз, саклаучыбыз, ышыгыбыз, ышанычыбыз булды безнең папа. Мине ул яратып кешеләргә представить иткәндә, сөйләгәндә, менә бу безнең оя төбебез инде дип әйтә торган иде. Чөнки мин 5нче бала семьяда, иң кечесе, шуңа күрә мине яратып папа оя төбем дип йөртә иде. Әти белән булган вакыйгалар минем әллә нәрсә истә калмаган инде. Мәдәләки менә берсезсек күңелгә шул кадәрле сеңеп калды. Яшь бит инде без теге урамда бала-чагалар сугышмыйча тормый инде алар, шулай бит уйнап китәсең дә аннары әзрәк җылашып та аласың, сугышып та аласың. Бер вакытны шулай күрше малае белән әзрәк уйнаганда сугышып киттек тә, теге мине нитте инде. Миннән кичкенә булса да әле ул теге ушлырак булгандыр инде күрәсең. Мине җылатты бу. Мен җирдән акырып җылап кайтып киләм. Әти ишек алдында нәрсәдер эшләп йөри. Мин инде үземчә хәзер әтигә әйтәм. Әти хәл бирә инде. Малай әтигә, мен әйтәм, шул кыйнады гына дигән идем. Әти әйтә, җиңәрлек булмагач, нәрсәгә сугышып йөрисең дип, хәзер үзем дә истим дип, ничек чыгып киткәнне сизми дә калдым. Шуннан соң минем инде шушы әтигә әйтәм, әнигә әйтәм дигән бер вакытта да башка да килмәде, һәм мин үземне якларга дигән әйбер белән нитеп теге. Шул миңа сеңеп калды, һәм мин үземне һәр вакытта якларга миңа бер көч булды ул менә. Бүтән элекләп йөрмәскә сугышырга тотындым икән, җиңәрлек булса гына сугыш. Мин кияүгә чыккан чагында әтинең әйткән тостын менә искә төшереп үтим әле. Әтинең әйткән сүзе булай булды. Ир кеше ул берле, ә хатын кыз ул 0 ди. Әгәр дә 0 бер артыннан килә икән, димәк бернең көче 10 тапкырга кимек, ул бернең 10ннан бер генә өлеш була ди. Әгәр дә 0 бер артында була икән, шул берленең көче 10 тапкырга көчлерәк була диде. Әти миңа иреңнән алып узма, ирең белән янәшә бул диде. Менә шул сүзне гел гомерем буе исемдә тотып, ирем янында аны поддерживать итеп яшим. Кечкенәдән папа белән бергә балык тотарга йөри идек. Ул мине алтын балыгым дип әйтә торган иде. Балыкка төшкән юл аралыгында ул мине үзенең алдына утыртып, машинада йөртергә өйрәтте. Кечкенәдән киңәшләр бирә торган иде. Кызым, машинаны тоя белергә, ишетә белергә кирәк дип әйтә иде. Бүгенге тормышымда да аның әйткән киңәшләре колак очында тора. Бүген дә тормышымда аның киңәшләре гел ярдәмгә килә. Минем исемем Иван Пугачев, әтинең исеме тагын да кызыграк. Когда мы едем с машиной, с папой в машине, нас останавливают часто гаишники. Когда останавливают, начинают спрашивать ваше имя, удостоверение. Эти айтят, типа, ну попробуйте угадать, как меня зовут. Я вам скажу фамилию. Фамилия айтя, Пугачев дип. Гаишник айтя, еще мне скажи, что ты Емельян из 15 века. Айтя, Емельян Пугачев.